Менә татарның иске бистәсендә инде хәзер, шәһәр бистәсендә Екатеринбургта басып торабыз. Чынлап та татарларның монда тарихы бик борынгы һәм унсигезенче, унтугызынчы гасырның өлешләре бик зур. Аны өйрәнеп бетерелмәгән. Булачакта бу йортларны консервация, реставрация һәм яңа итеп ачып күрсәтү, бу беренчедән ике юнәлешнең эшенә файда китерер һәм ике максатны үтәри. Беренчедән, бу безнең этнотуризм, татарны Уралда күрсәтү. Ул төпле халык, җирле халык монда үзенең татарлар файдасын һәм хөкүмәткә дә, Россия дәүләтенә дә һәм үзенең милләтенә дә файда китереп яшәгән татарларны күрсәтә. Икенчедән, без монда монда татар яшьләрен милли тәрбиягә, яхшы гадәтләргә өйрәтү, милли гадәтләргә өйрәтү һәм күтәрү ул безнең горурлыкны күрсәтергә, татар халкы бөтен Россия территориясендә, Евразия территориясендә һәрвакыт эшләп яшәгән, хөкүмәткә файда китергән, төзеп яшәгән һәм сәүдә белән булган һәм үзенең милләтен һәрвакыт алга алып барган.